Меня интересует такой очень важный вопрос. Получили ли мы официальную научную концепцию о происхождении этноса Кряшин? Есть у нас научная концепция? Что делал Максимов, что делал Луков? Я могу сказать вам, совершенно точно, поскольку мне пришлось выступать в Москве, не я одна, конечно, там много участвовала, и все наши были депутаты Государственной Думы, и институт во главе с Рафаэлем Сергатовичем Хакимовым. Как таковой, значит, мы в списке народов есть Кряшина, в списке народов Российской Федерации. Но когда приехали, через 2 дня нас собрал Шаймиев, первый президент нашей, были все кряшинские организации. Они, правда, были очень неразрозненные. Вот там уже согласились, что мы являемся этносом внутри татар. Тогда получается крещеные татары. Нет, крещеные татары ни в коем случае. Даже все говорят крещеные татары. Крещеные татары. Есть в дореволюционной историографии разные, понятно, старые крещеные татары писали, новые крещеные татары. Но мы сейчас уже полностью от этого отказались. Просто Крещеные, да? Кряшин сөзі халық исімі крещеный дини бирге. Кряшиннер булырга алар көбесе православиеда. Әле хәзерге көнгә хәтле мәҗүсилектә, язычествода калган кряшиннер бар. Үзләрен кряшин дип атаучы. Кряшин только халык сүзе. Без шулай дип авыз тутырып инде капшырып әйтәбез. Шукынган дигән сүз крещеный дини бирге. Кряшин ул халыкның исеме. Аяктырак, хәзер шуны аяктырак шуны әйтәбез инде. Хәзер шуны әйтәбез. Хәзер инде матбугат битләрендә язалар татар кряшины, кряшин татары дип. А какая разница, крещеный татарин, татарин крещеный дигән сүз бит инде. Шуңа күрә мен әйтәм, нишәр татар нишәр дип әйтмисез бит. Ә нигә монда әйтәсез? Ике төрле булырга тиеш. Чтобы окончательно поставить точку в этногенезе Кряши, у нас нет достаточных материалов сейчас. То есть есть различные гипотезы, которые, в принципе, могут даже друг друга взаимоисключать, но я думаю, вот ты правильно сказал, что нам нужны какие-то новые свежие изыскания, научные, может быть археологические, может быть этнокультурные, филологические, но пока вот у нас нет никаких окончательных данных. Кряшин халкының ана теле, аның biz аны кряшин теле дип әйтәбез, ләкин менә бу телдә бүгенге көндә кряшиннәр сөйләшмиләр. Менә бу кряшиннәрнең кряшин теле, халык теле, ул бүген чиркәү телендә сакланып калган. Һәм шушы телдә чиркәүләрдә службалар, киләүләр бара бүгенге көндә дә. Һәм бөтен дини литература шушы телдә язылган. Ул укытучы Василий Тимофеев һәм профессор Николай Ильминский тарафыннан кряшиннәр өчен тәрҗемә ителгән православный литература нигезендә төзелгән китаплар һәм алар литургиягә кергәннәр күптән инде. Аларны бүгенге көндә дә менә русларның бар бит старославянский язык. Чиркәүләрдә бара. Алар рус телендә түгел, аларда службалар старославянский телдә бара. Безнең кряшин чиркәүләрендә дә бүгенге көндә дә службалар кряшин телендә бара. Менә шул телне үзебезнең тел диләр кряшиннәр, но ул телдә чиркәүдә генә сөйләшәләр. Ничек булыйсыз, ни өчен кряшин халкы үз балаларына киләчәк буыннарга ул телне саклап өйрәтми? Ни өчен өйрәтмиләрме? Ни өчен дигәндә, алар 30-нчы еллардан башлап узган гасырның кряшин балалары алар укыйлар татар мәктәпләрендә. Һәм татар әдәби телен өйрәнгәннәр. Безнең балаларыбыз гына түгел, безнең әтиләребез дә, хәтта безнең әбиләребез дә әдәби татар телендә сөйләшәләр. Шуңа күрә бүгенге көндә, әгәр дә без балаларыбызны кряшин теленә өйрәтәбез дибез икән, бүгенге көндә татар әдәби телен саклап калу да бик зур проблема. Әгәр дә без балаларыбызны кряшин теленә кайтарабыз дибез икән, без татар телендә югалтырга мөмкинбез.